Кызлар, строится! Илчекләр һаман тыныч түгел, Дошман Смирно! карап төш кайрый. Туган илнең чикләрен сакларга Кайвакытта кызлар да ярый. Хәерле көн, Дөнья студиясен караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең студиябездә кунаклар. Алар татар җыр сәнгатенең, татар эстрадасының йөзек кашлары. Татарстанның халык артистлары Хәмдүнә Тимергалиева, Резеда Шәрәфиева, Татарстанның атказанган артистлары Ландыш Нигъмәтҗанова, Алсу Әбелханова һәм Динә Латыпова. Хәерле көн, кызлар! Хәерле көн. Менә сездә идея туган дип ишеттем, Хәмдүнә апай. Нинди идея? Кызлар, идея! Идея? Менә идея. Армиягә җегетләрне җибәрмибез, үзебез китәбез. Чыннанмы? Хәмдүнә апа, бар! Хәрби комиссариатка бар да бөтенебез исеменнән гариза яз. Кызлар да китә диген. Әлбәттә инде, әлбәттә, бөтенебез исеменнән дә язам. Анда барып, бер офицерны каратып, үземә гашыйк итмәсәмме, исемем Хәмдүнә булмасын. Риза булсалар, Барысын да ияртеп алып кайтам авылга, ана күпме тол хатыннар. Менә монысы бик яхшы. Авызыңа бал да май, Хәмдүн апа. Безнең авыл кызлары кияү күргәнме соң, кызлар, әйеме? Ярап куяр иде ул кызлар. Бик ярар иде. Ярамый ди. Бик яхшы булыр ие. Менә мин күреп торганча һәм тамашачылар да күреп торганча бик матур идеягыз туган. Бу Кызлар китә армиягә дигән шаян тамаша, аңлавым буенча. Бу шаян тамашаның идея авторы кем? Әлбәттә, безнең Динә апабыз идея авторы һәм сценарийны ул матур гына язып безгә Динә Гатыпова. тапшырды. Ну, ул безнең бергәрәк уйлап чыгарылган әйбер инде. Менә кызлар белән бергә җыелышканда, бергә концертларда барганда, автобусларда барганда, шаярып барабыз, нитәбез бит инде. Менә шуның нигезендә килеп чыккан әйбер. Бер дуслаш, дуслашкач, аерылып булмады просто. Алла боерса, 8 апрель көнне Казан тамашачысы бу тамашаны күрәчәк. Аллага. Ярар, кызлар китә армиягә, егетләр нишли? Егетләр озатып кала. Алар Егетләр җылыйлар, озатып кала. колхозда эшлиләр алар. Без бөтенесен дә сөйләп Авылыбызны, бетермик инде, әй, җәмәгать. авылыбызны күтәрергә калалар. Әйе. Авылда. Без дә сөйләп бетерсәк. Аннан соң инде безне сагынып армиягә киләләр безнең ротага. Килерләр микән, белмибез ансын менә. Монысын сер итеп калдырабыз. Бөтенесен Монысын дә әйтеп тамашачы бетермик. Шуңа концерт күрә залына сигезе көнне килгәч, килсеннәр. әйе, Сигезе көнне моны ачабыз күрә алачаклар. Әлбәттә, безнең егетләребез дә менә дигән егетләр. Без рәсемнән күргәнчә, алар барсы да татар эстрадасында бик яхшы таныш һәм хөрмәтле егетләребез. Менә татар эстрадасы дип әйтәбез икән, кызлар, сез барыгыз да менә шушы эстраданы тоттыра торган төп баганалар дип әйтсәм, һич кенә дә арттыру булмас. Чөнки кайсы Россиянең кайсы төбәгенә барып чыксак та, кайсыгызның исемен генә атасак та, мәсәлән, мин үзем журналист кеше буларак, шул Россия төбәкләрендә, авылдамы ул, шәһәрдәме ул, һәрберегез таныш. Бүгенге татар эстрадасы сезнең күзлектән нинди рухта яши? Шаянлыкны кабул итә алама ул? Татар тамашачысы менә сезнең бу шаян тамашагызны кабул итә алырмы? Яисә аларга җитдиерәк әсәрләр кирәк дип уйлыйсызмы? Безнең халык болай да җитди халык инде ул. Бездә уен-көлкегә, юморга тәнкыйть белән һәрвакытта да киләләр. Теләдең нәрсә сөйләп булмый. Шуңа күрә бу тормыштан алынган күренешләр булачак монда. Халык кабул итәр дигән уйда, фикердә калабыз. Шулаймы, кызлар? Өметләнәбез. Кабул итәчәк, халык бит концертка килә гел җитди әсәрләр карарга гына түгел, халыкка ял итәргә килгәч, әзрәк кенә күңел күтәренкелеге дә кирәк. Алар бит инде чын күңелдән рәхәт итеп ял итәргә киләләр. Бу безнең уйлап табылган әйберебез. Ул чынлап торып ял итә торган күренеш булачак. Аннары беләсезме, менә минем уйлавымча, халык бит инде безне гел матур киемдә генә күрә сәхнәдә, яме прическалар белән инде шундый гел теге җыр җырларыбызны тыңлап, име. Ә менә монда без гади хатын-кызлар булабыз, име, һәм үзебезне төрле яктан күрсәтергә мөмкин. Менә мәсәлән, тормышта нинди булуыбызны күреп була. Шулай бит, Динә апа? Солдат, солдат киеменнән, солдат киеме белән дә. Менә кием дигәннән, ул киемнәрне каян алдыгыз? Махсус тектердегезме, сатып алдыгызмы? Анысын сер булып калсын. Әйтергә кушмадылар. Булат. А барысы да барып ала аннары шул җиргә. Безнең форманы. Әйе, Иң менә кыены минеке форма. Зур размер. андый солдат киеме юкмы, Хәмдүнә апа? Илһам белән, Илһам Шәриф белән икебезгә 50 последники размерда. Табу авыррак. Кызлар, менә җырлар бит инде яңа җырлар язылмагандыр, яисә яңа җырлар да яздыгызмы шул концерт өчен махсус дип? Язабыз, махсус хәрби җырлар язабыз, яздырабыз, өйрәнәбез, сүзләр яздырабыз. Кызлар монда кырмыскалар кебек кайнап торалар, кызлар, Мәш киләбез. егетләр, әйе. Ә үзегезнең репертуардагы җырлар каламы соң? Кала, кала, да кала. Иң популяр җырлар Танылган кала. җырларны җырларга тырышабыз инде, әлбәттә. Мин карап торам, менә җегетләрегез, кызларыгыз бар да парлы-парлы. Фәрит Таишев күренми, Ландыш. Кызлар алмады бит аны. Конкурент итеп күрделәр Фәритне. Фәрит Таишев хәрби комиссариатның җитәкчесе булыр, мөгаен. Ә, аңа да урын табылачак. Урын табылыр, Хәмдүнә апай, син шуның янына барачаксың инде. Шуңардан рөхсәт барырга, алырга барырга туры килде. Кызлар, менә шушы идеяны тормышка ашырып, Казан тамашачысы күрер. Әле аны менә кызык бит инде, мәсәлән, без әзерләгән тапшыруны дөнья илләре дә караячак, Россия төбәкләре дә караячак. Менә сез башка җиргә чакырсалар, менә без дә карыйсы килә ул тамашаны дип, барып күрсәтергә сез әзерме шушы концерт? Кызлар китә армиягә. Без һәрвакыт әзер. Болай булгач әйбәт инде. Шушы концертны оештырып чыгу өчен тамашачы да кирәк. Бу һәрбер артистның проблемасы. Моны арттырып та әйтү түгел, теге зурайтып та әйтү түгел. Менә артистлар күп, тамашалар бик күп, ә залга тамашачы җыю кирәк. Менә һәркемнең, мин белүемчә, ул зур әйбер. Менә тамашачы җыелыр дип көтәсезме? Ышанабыз. Көтәбез. Көтәбез, ышанабыз. Кемнең күргәне бар 70 яшьтәге карт солдатны хәзер? Командир. Командир, Командир. командир. Мин бит командир. Әгәр дә чын-чынга әйләнеп кайтсак, менә бүгенге көндә әле мин менә бүген генә телевизордан карадым, башка илләрнең армиясендә хатын-кызлар хезмәт итәләр. Мәсәлән, сөйләделәр әле, Кытайда ул шундый итеп куелган, Хатын-кызлар армиягә барып кайту аларда престиж санала һәм алар ирләр шикелле үк узалар шушындый хәрби әзерлекне. Менә безнең армиягә кирәкме хатын-кызларның хезмәт итүе? Ничек уйлыйсыз? Безнең 67 нче, 68 нче елларны хатын-кызларны армиягә алу бар иде. Мин үзем дә студент вакытта бик каты шуның белән кызыксындым. Апага әйттем үземнең уйлаганнарымны. Апа эттән алып, эткә салып мине сүкте. Хәмдүнә апа, син киткән Шуннан булсаң, бармыйча калдым. генерал булган булыр идең инде. О, Мин, мәсәлән, бер генералны беләм, ансы да Кытайда, безнең татар хатыны Рәгънә Акмуллина, ул Кытай армиясенең генералы. Димәк, Хәмдүнә апай, бу әйбер сиңа да насыйп булган булыр иде. Ярар, син татар эстрадасына кирәк. Син булмасаң, безнең безнең эстрадабызның генералы. Әйе, син татар эстрадасының генералы, син безнең патшабыз, патшабикәбез. Шуңа күрә без сине яратабыз. Әле ярый китмәгәнсең. Безнең кызлар җибәрми мине. Әйе. Кызлар, бу инде мәсәлән, э, егетләргә дә мөрәҗәгать, халкыбызга да мөрәҗәгать. Менә сезнең нинди теләкләрегез бар? Безнең хатын-кызларыбыз нинди булырга тиеш? Безнең ирләребез нинди булырга тиеш? Безнең хатын-кыз көчле хатын-кыз ул. Хатын-кыз бөтен нәрсәне булдыра. Ул назлы да, ул көчле дә. Кирәк икән, ул армиягә чыгып хезмәт тә итә дә. Менә шуңа күрә бу нинең инде концерт, комедиянең эчендә дә татар хатын-кызының авылдагы татар кызларының да, алар хәрби хезмәткә алынгач та, аннан соң да яңадан кайтып та чын хатын-кыз булып калганлыгы да күрсәтеп үтелә. Шуңа күрә Мәгънәсе дә бар. Мәгънәсе. Чөнки монда чын татар хатын-кызының образы күрсәтелә, аның көчлелеге күрсәтелә һәм шул вакытта безнең ир-егетләребезнең дә нинди көчле булганлыгы без ассызыклап үтәбез. Ландыш, менә синең ике улың бар, аларның армиядә хезмәт итүен телисеңме син? Телим. Армия бит ул барыбер тормышка өйрәтә егет кешене. Тәрбияли. Юк, мин җибәрмим, ни, әлбәттә, куркасың инде, барыбер барып кайтса, ниндидер Ныклык алып кайтачак бит инде. Шулай бит? Ныклык алып кайтачак дип уйлыйм, әйе. Әйе. Алсу, син? Син дә ике улың? Әйе, әлбәттә, әни кеше ул үзенең баласын каядыр читкә, үзеннән еракка җибәрәсе килми инде. Әлбәттә, әни буларак йөрәктән өзеп алган кебек инде, шулай бит. Әмма ләкин акыл белән аңлыйм, ир-егет өчен ул кирәк әйбер. Мәсәлән, минем ирем үзе дә армиядә хезмәт иткән һәм ул менә бик күп әйберләрне шуннан өйрәнеп кайткан. Һәм гомере буе алар менә шушы армиядә алынган менә ниндидер ир өчен кирәкле нечкәлекләрне, ничек әйтик инде, ну, это формирует характер. Формирует характер. Ул кирәк, Стержень, ул кешенең кирәк, стерженен әйе, барлыкка әйе. китерә армия. Һәм менә дөрестән дә алар өйрәнеп кайта анда чын ир-егет булырга. Ниндидер менә дөньяга караш үзгәрәдер дип уйлыйм мин. Ирләр белән аралашканда да алар башкача аерылып торалар, минем уйлавымча. Шуңа күрә. Әлбәттә инде сугыш кына булмасын. Ходай Тәгалә Амин. менә шушы Илләр генә әйберләрдән тыныч генә Илләребез тыныч сакласын. булсын. Әйе. Ә Әйе. инде өйрәнеп кайтырга, ир-егет булып э, кайтырга инде, әлбәттә, э, кирәктер дип уйлыйм. э, Ул ир бер кеше. дәрес бит инде. Әйе, тормыш мәктәбе. Тормыш. Менә яра бу уйлап тапкан бит инде менә хатын-кызлар сез уйлап тапкан бу концерт тамашаны кызлар китә армиягә. Теләгән кеше һәркем килеп 8 нче апрель көнне Казанда филармония концертлар залында бу тамашаны карый алачак. Ә җегетләр ничек кабул итте? Менә сезгә ияреп баручы егетләр дә бар бит әле монда авылда кала торган. Монда бит егетләр барыбер ничек булдылар алар алдынгы сызыкта. Һәм Әйтмик әллә, серләрне? Әйтик инде, ярар. Әйтикме? Монда егетләрнең дәрәҗәсе төшмәде, киресенчә, без аларның, соңгы сүз анда безнең тәмамлана, егетләр, армия безнең кулда булырга тиеш, ә безнең кызларыбыз безне көтәргә тиешләр дигән сүзләр белән. Шуңа күрә егетләрнең биеклеге тагы да ассызыклап үтелде. Алар үзләре теләп риза булып бу тамашада катнашырга рөхсәт. Катнашалар, әйе. А? Катнашалар. Риза булмасалар, катнашмаслар. Ну, ябыгып беттең инде, Хәмдүнә апа безне. Ой, көндә көндә отжимание, көндә әллә нәрсә по плазмалар йөрү. Гел команда, күп сөйләшергә ярамый. Гел разговорчики гына дип тора менә. Ябыгып беттек. Әйе, стоять смирно белән. Ана, күрдегезме? Хәмдүнә апа, син кызларның тәкъдимен ничек кабул иттең? Мин бик рәхәтләнеп кабул иттем, чөнки бүгенгесе көнне бу актуаль вопрос. Ни өчен дисәгез, илдә төрле хәлләр бара. Карап торыгыз Украинаны, карап торыгыз безнең республиканы. Безнең республикабыз чәчәк ата бүгенгесе көнне. Без тынычлыкны күрсәтә торган менә шушы чуар заманада илдә күпме вакыйгалар бара, шул вакытта без үзебезнең хатын-кызларыбызны да, ирләребезне дә, илебезне чын мәгънәсендә сакларлык патриот рухлы итеп күрсәтәсебез килә. Резидә, менә елмаеп кына торасың, бер сүзгә дә катышмыенча. Син шул матур концерт костюмнарын салып, армия киемен киенеп, солдат киеме белән сәхнәгә чыгарга син әзерме? Әзер. Һәрвакыт әзер. Хәмдүнә апа, син өйрәтү көчле монда, балалар һәрвакыт әзер бөтен нәрсәгә дә. Смирно! Илебез өчен хезмәт итәргә сез әзерме? Без һәрвакыт әзер! Кызлар, рәхмәт сезгә. Килгәнегез өчен, мәгълүматыгыз өчен, җырларыгыз өчен, булганыгыз өчен. Менә шулай гел аралашып торырга язсын. Алла бирсә, менә бу тамашадан соң, әле ул тамашаның өзекләрен дә без төшереп алып, җыеп, тагын бер тапкыр Дөнья студиясен караучыларга җиткерербез. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Вольно! Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Татарстанның халык артистлары Хәмдүнә Тимергалиева, Резидә Шәрәфиева, Татарстанның атказанган артистлары Ландыш Нигъмәтҗанова, Алсу Әбелханова, Динә Латыпова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Алла бирсә, менә шушы матур тамашаның дәвамын без әле кабат Дөнья студиясен караучыларга җиткерербез.